Әле шушы көннәрдә генә Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры Кытайда булып кайтты. Анда Нанкин шәһәрендә күчеп йөрүче дөньялар дип аталган фестивальдә катнаштылар. Хәзер исә студиябез кунаклары Татарстанның халык артистлары Люция Хәмитова һәм Радик Бариев белән әлеге сәфәр хакында сөйләшеп алырбыз. Хуш килдегез, хөрмәтле кунаклар. Хәерле көн. Исәнмесез. Хәерле көн, исәнмесез. Ничек каршы алды сезне Кытай? Әйбәт каршы алды. Беренчедән әйтеп китәсе килә, безнең театрыбыз инде Кытайга 3нче тапкыр чыга. Менә беренчеләрдә чит ил драматургиясе белән булса, 2 тапкыр. Бу юлы инде без үзебезнең татар әсәрен алып чыктык. Заманча әсәр. Заманча әсәр, ие. Бу әсәрнең тууы да бик кызык булды. Норвегия белән Кытай арасында драматурглар мәктәбе оешты һәм бөтен берничә илдән яшь язучылар чакырылды һәм безнең инде Сөмбел Гафарова Шулар арасында отып, шул Гуанчжоу шәһәренә барып берничә ай алар анда остазлар белән мастер-класслар уздырдылар һәм шунда аның шул эскиз әсәре туды. Ул инде Казанга кайткач безнең театрыбызга тәкъдим итте ул әсәрне. Фәрит Рафкатович бик кызыксынып укып чыккач, инде куярга булды. Һәм шушы чараларда менә бу фестиваль оешты. Һәм без шунда менә бу юлы бардык үзебезнең татар әсәре белән. Мин әйтеп тагын әйтим, чөнки безнең бу гади генә фестиваль түгел, әмма менә Люция әйтте, ул менә шундай мәгърифәт форумы. Ул бит инде бер яктан шул Ипсон нәрсәле ул International теге мәктәбе һәм икенче яктан Кытайлар. Аннан соң менә без хәзер барган җирдә анда хәзер Южный Африка кешеләре булды, Норвегия кешеләре менә катнашты һәм менә үз ниләр инде Кытайлар. Шуңа күрә безнең шунда катнашу үзенә күрә беренче тапкыр шулай. Гади генә театр фестивале түгел, менә шулай итеп без килеп, алар театр нәрсә икәнен күреп, ничек итеп хәтта менә шул Сөмбелнең пьесын алар бит күрделәр башта ягызда гына, ә ул ничек менә хәзер тормышта. Әмма дә ләкин инде бу әле гади театрда түгел, академия театры, Татарстанның иң әйбәт театры бит инде шулай итеп алар өчен бик шаккатлар. Менә мин дә шуны сорыйсым килә. Кытайлар игътибар иттеләрме сезнең менә милли театр булуга? Әллә инде ничектер Россиянең гадәти бер театры гына булып калмагансыздыр дип уйлыйсыз килә. Үзегезне күрсәтә алдыгызмы? Бик игътибар белән, бик шундый кызыксыну белән карадылар. Бик тире реакциялар булды, без хәтта шаккаттык. Килмәсләр. Аларның тәрҗемә экранда бара. Алар бер юлы укыйлар да, сәхнәгә карыйлар. Һәм көлделәр дә. Безнең өчен бу чынлап та еш кына чыккан бар бит инде шикелгән комедиялар белән чыгабыз. Әмма дә ләкин безнең үз юморыбыз, татарның үз юморы бар бит инде. Беләсез инде бит. Урыслар бит соңрак көлә, тегеп, нидән тәрҗемәдән. Ә монда бит алар менә уйламаган без үзебез дә шаккаттык. Люция белән нибез улар ха-ха-ха көлеп утыралар. Үз вакытында. Башкачарак реакция, башкача алмыйча шундый игътибар белән карадылар алар. Һәм менә әйтәсе килә, алар шундый чара уздыралар, спектакль беткәч, менә әңгәмә коралар име тамашачы белән. Һәм шундый фикерләрен. Һәм шунда бер Кытай тамашачысы торды да шундый сорау бирде. Менә сез бер сүз белән ничек әйтерсез, татар кем ул дип. Шунда Фәрит Рафкатович югалып калмады. Аны Раил Шамсуаров тора иде безнең. Чыгарды да җырларга кушты Раилгә. Раил инде безнең бик моңлы җырчы. Ул инде сузып җибәрде татар халык киен, һәм Фәрит әйтте, менә татар кешесе шундый була дип. Бик кызык була. Менә тамашачыларны чагыштырсак, үзебезнең анда гадәти генә тамашачы булмагандыр, бит ничектер ниндидер театр мәктәбе узган тамашачы идеме ул? Анда студентлар, менә театральный факультет студентлары һәм гади тамашачы. Хәтта бер татар җегете дә килгән иде. Нәселе белән аның бабасы татар, әбисе казак.
Һәм ул килеп татарча безнең белән сөйләшеп, миңа бу темада якын, менә минем бабаем шулай ук менә чит илгә китеп, менә шундый сагышта булды дип бик тетрәнеп әйткән иде. Менә чынлап та формага гына игътибар итмәгәннәр икән, бит эчтәлеккә дә игътибар иткәннәр. Әлбәттә, иштәлек. Чөнки белмим, кытайлар инде урыс театрларын күргәндер инде, кем театр белән шөгыльләнә, алар бар, беләдер инде Мәскәү театрларын белә, шундый Станиславскийны беләләр. Монда килә Академия театры беренче якта, икенче якта татар театры, милли театр. Бит инде сез бит инде килмешәкне күргәнегезчә булса, ул бит инде милли темага ничек татар, ничек чит илдә яши, ничек нитәләр, сагынамы, юкмы ул безнең ил кая ул, син торган җирдәме, туган җирме? Бик күп сораулар куя бит ул, тамашачы алдына. Син белән дә бик күп шундый сораулар куя, һәм аларга һәм монда бер ни җавап юк, һәрбер тамашачы үз фикер алып китә. Шуңа күрә аларга да бик кызык булды ул, ничек алай. Менә теге Южный Африка җегетләре, алар бит тегендә пьесалар язганда тема бар миграция. Миграция. Тегеләрдә инде Южный Африка булгач, шул инде менә чит илгә китү, Америкаларга качу, менә шундый теге ФБРлар, ниләр алар шундый теманы без карадык, менә спектакльләрен. Тема бер миграция, эмиграция. Менә шундый тема белән барды ул, менә бу форум. Шушы шәһәр, кала турында да безнең тамашачыларыбызга берничә генә сүз әйтеп үтсәгез. Менә мин чагыштыра алам. Пекин белән Шанхай миңа күбрәк тәэсир калдырдылар. Нанкинга караганда. Радик менә беренче булды. Менә ничек синең фикерләрең? Нанкин дип әйтәләр инде. Ул безнең өчен бик зур шәһәр, ул менә 8 миллионлы. Хытай өчен ул провинция, ул менә безнең шул белмим инде. 8 миллионлык провинция шәһәре. Мәскәүдән дә зуррак буламы әллә? Ул менә шундый бик зур. Кытайлар үзләре күрә, мин шулай күп иттереп Кытайларны беренче тәвәртәбә күрдем. Аларның үз бик кызык инде. Но безгә минем өчен калды шәһәре менән ни белән, һәрбер гастроль ни белән кала бит инде, ниндер эмоция белән. Минем өчен Лондон калды, ул менә яңгырлар белән калды. Париж калды менә җәйге, менә чәчәкләр белән калды. Ничек тенә шулай кала бит. Монда инде безнең менә суык белән. Чөнки бу бит аларның кышлары бик кыска. Шуңа күрә аларга нәрсәләр менә җылыткычлар, отопление кирәкми аларга. Менә син менә театр эчендәме, урамдамы, анда бер температура. Без шул менә суык белән истә калды. Шулай да без барыбер инде теге север кешеләре дип әйтеп. Без бит инде монда җылыга, суыкка җөрибез, безгә рәхәт. Әтеңдә гел суык. Шуның белән калды инде. Шәһәре дип әйтеп, аны ике шәһәр бар, шул иске шәһәр һәм теге яңа инде нибазгрыклар, зур шәһәр ниләр белән. Нанкин ул элекеге баш каласы иде нидән Шушы провинцияның түгел, Кытайның. Бөтен Кытайның. Нанкин ул Южные ворота, Пекин, Северные ворота. Менә ул үзенә күрә бер шул кала иде. Шулай зур нәрсә ул китайский стена нәрсә инде Кытайда шул стена. Ул шунда булдык, ниләр инде храмнарны карадык, шунда буддистский ниләр. Барбер тәэсир итә инде ул Кытайның. Яңа җир ул бит инде һәр вакытта да яңа тәэсирләр дигән сүз менә. Гомерегездә гел яңа тәэсирләр алып йөргә ясың, яңа урыннарны күп күрергә ясың. Рәхмәт. Менә без бу килемшәкнең махсус фестивальләр өчен теге куелганлыгын да беләбез инде. Менә театрда киләчәктә менә шундый спектакльләр куелырмы икән? Менә шундый алып чыгып, җиңел генә алып чыгып китә торган күрсәтмәләр булсын, ләкин менә бу спектакльнең язмышы шундый бәхетле булды. Бәлки шул тема ниткән микән, әллә Сөмбелнең кулы җиңел булган микән? Менә безнең әле алда шул ук килмешәк белән Алла бирсә Индия тора фестивале. Аннан соң Будапештка барабыз Алла бирсә. Шуңа күрә менә әлбәттә насыйп булсын дип әйтәсез килә инде, сүздә юк. Әле безнең үзебездә, безнең театрда нинди эш белән, нинди әсәр белән мәшгульсез? Сез бит әле менә бурын төбендә инде Бьюпери бит, сез Илдусны Люция, сез аны күз алдына китерүдә кыен инде. Менә хыянәт итте бу юлы, нишләтәсең? Ләкин тамашачы әйтеп куярга кирәк, Люцияда катнашабыз. Театрның бик күп артистлары катнаша шул исәптә. Без инде бу юлы пенсионер
пенсионерлар үзешчән биючеләр буларак катнашабыз. Менә олы буын пенсионерлары кебек. Лютия, менә үзегезне улы буын дип саный аласыз. Менә һич тә ышанасыз килми сезнең улы буын була барлыгыгыз. Юк, күңелгел яшь бит ул. Безнең гомумән театрда артистлар алар менә яшь күңелле. Күңелләре белән. Күңелләре белән яшь. Менә хәзер карагыз, менә Гөлсем апасы юбилей булды. Аңа шул яшьне бирә. Без бит инде менә хатын-кызлар анда менә басып торалар, анда Рузия апалар, Алсу апалар карап торалар. Сәхнәдә Гөлсем апа җыри. Кара, моңа бу бит әле яшь бит әле булай. Бер-берсен титеп утыралар. Мен булай без теге куючы буларак җырыйбыз бит инде. 80 яшьтә булай булсаң, сабханалла, менә бер-беребезне шулай мактап яшибез инде. Алар инде шул 80 яшьлекләр, алар безнең өчен маяк, алар без аларга карап, кара, менә 80 яшьтә шулай сәхнәгә чыгып, халык алдында авыз ниндер менә уйнап, шулай итеп ялмыйчы, матур иттереп, без юмор хисен югалтмыйча. Чынлап та менә труппада артистлар ничектер менә оста артист булардан бигрәк зур шәхескә әйләнеп баралар. Менә шундый урын ахырсы кешене ничектер тәрбияли торган урын сәхнә алар. Яңа әйберләрегез бардыр, кишәләрегез бардыр, бүгенге форсаттан файдаланып әйтеп үтсәк. Менә шул зур бүләк бию пәри булыр дип уйлыйм. Ул мюзикл, шундый җиңел жанрда эшләнә. Шуңа күрә ял иттерә торган. 2 январьда уйный башлыйбыз. Менә без бию пәриеннән өзекләр төшереп кайттык. Без аны хәзер тамашачыларга тәкъдим итәргә телибез. Менә карап үтсәк, бик тә урынлы булачак. Сиңа бер атнадан минем үлем шикелле ял итеп. Бүген Гали Әскәр Камал исемендәге театрда премьера. Илгиз Зәйневнең «Бию пәри» дигән спектакль махсус Татарстанның халык артисты Илдус Абдрахманов өчен сәхнәләштерелгән. Ел ярым элек Илдусның алтын юбилее барган көннәрдә бәйрәм тантанасы өчен кыска гына бер тамаша күрсәтелгән иде. Хәзер исә шуннан тулы яңа комедия барлыкка килде. 10 еллап элек Илгиз Зәйнев миңа әйткән иде, сабыйсым, «Бию пәри» дип миңа кушамат кушкан иде инде ул. Заманында шуннан соң әйдә күпме җырды ул, әйдә эшлегәндә берәр шундый берәр тамаша эшләп алыйк әле дигән мәктәп, әйдә соң эшлик, әйдә менә сезнең нинди биюләр бар, менә шуларны кушып берәрне шул берничә тә сюжет таба алмыйча җырдык. Шуннан соң менә юбилей уңаеннан Илгиз bir ay içinde anlaşıldı. Bir ay içinde yazdı, sürjetini de taptı, bizden şu bulgan büyülerini koyup, kırtıp, ayberlerin şular, yana büyüler. Hazır mında indi tağın yana büyüler üsteldi bu spektaklde de görürsüz Allah bilse. Bizden bir akıtlığına, şu jubileye başlangan maksus piyasaydı. Şundan sonra indi bana kengashleşip, söyleşip, барысына да ышады кебек инде шуңа Фәрит Рафхатович та әйтте, әйдәгез дәвамын эшләргә. Әйтергә кирәк, театрда Илдус өчен махсус спектакль куелганы бар иде. Лопе да Вега әсәре буенча чыгарылган биюче спектакль актерның чынлап та бию остасы булуын шунда да раслаган иде. Анда да мәхәббәт, монда да мәхәббәт. Анда да музыкаль комедия иде, бу да музыкаль комедия. Монда әлбәттә шашлык бар инде, чөнки уланда бит инде үзе профессионал биючи түгел. Бу монда без алабыз профессионал биючи буларак геройны. Тамашада шулай ук яшь актер Артур Шайдуллин уенына да карап сокланырга була. Камал тамашачысы Артур Хуҗа Насретдиндагы Хаммат, Миркәй белән Айсылудагы Замир Дәүли, Әтәш менгән шитәнгә комедиясында Әнәс буларак билгеле. Аның образлары барсы да Артурның үзе шикелле хәрәкәтчән, җиңел гәүдәлеләр һәм бер күрү белән хәтердә кала торганнар. Булган тамашаны гомумән тулы спектакль иттереп Илгиз абый язгач, анда мине дополнительный образ итеп кертеп язды. Кем икән, кемне анда уйнаганымны мин әйтмим, бу инде тамашачылар өчен сер булып калсын, чөнки инде премьера, бераз интрига да булырга тиеш. Мин үзем гомумән биргә бик яратам. Үземне теге профессиональ биюче дип әйтә алмыйм, ләкин буш вакыт булганда мин биим, гомумән современный стильләрдә мин биргә яратам. Һәм бу минем шушындый беренче ролем биюле. Мин бик хыялланган мондай рольне башкарырга. Шуңа күрә мин Илгиз абый Зәйневкә бик зур рәхмәтлемен. Бу минем өчен бик җаваплы.
Һәм менә инде шушы роль белән инде мин үземнең эчке булган энергиямне тамашачыга ничектер җиткерергә тырышырмын. Сезгә бик зур рәхмәт. Безгә кунакка килүегезгә, исән-имин эшләгез, иҗат итегез. Яңа рольләр насыйп булсын, яңа премьераларга көтеп калыгыз безне. Барсы да әйбәт булсын. Рәхмәт.